Безнең вакытта ничек дөрес итеп балаларны тәрбияләргә? Тәрбия ягына карасак, безгә балалар өчен үрнәк гел әти-әни. Һәм безнең өчен үрнәк Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам ничек Аллаһ Тәгалә әйтте: "Лакад канна лакум фи расулиллаһи усватун хасана". Аллаһ илчесендә сезнең өчен бик күркәм, бик яхшы, дөрес үрнәк булды. Шуңа күрә аңа карап без үсәргә тиешбез, яшәргә тиешбез. Һәм балаларны ничек тәрбияләргә шул диннән, шул ук әдәп ягыннан, әдәби якны өйрәтергә. Һәм бала ул әти-әнисенә караячак. Ничек әтисе, әнисе белән мөгамәлә кылалар. Сөйләшәләр, ничек ниндидер мәсьәләләр шишәләр. Яки кайдыр барырга, яки ничек шишәләр бергә утырып өстәл артында. Һәм хәзерге вакытта өстәл артында гаилә белән бик еш утыралар, ашыйлар. Һәрберсе үзенчә кайдыр анда баласы тегендә ашый, хатыны тегендә ашый, ире монда. Бергә менә бу җыелышып ашау хәзер бетеп бара дип әйтик, кызганычка күрә. Шуңа күрә ул да шул тәрбиягә керә ул. Бергә ашап, сөйләшеп, телефонда утырып түгел, ашап, сөйләшеп, хәлләрне белеп, бер-берсен хатынын кочаклап, яки иреңне кочаклап, бала күрә аны. Ничек сөйләшә, ничек ни. Шуңа күрә бу менә шуннан тора. Опять-таки гаиләгә кайта ул, гаиләдән тора ул. Шул татар теле булсын, ягъни туган тел булсын, ничек сакларга һәм тәрбия буенча шулай ук гаиләгә кайта ул. Һәм безнең динебездә, безнең динебез бик күркәм һәм бик дөрес, бер кимчелексез. Шуңа күрә без динебезгә кайтсак, шу тәрбия ягыннан да, ничек Пәйгамбәрбез алейһиссалам чит балаларны да яраткан, алар белән уйнаган, яки хатыннары белән ничек мөгамәлә кылган, ничек сөйләшкән, ниндидер төрле мәсьәләләрне шишкән, дөрес итеп, күркәм итеп, матур итеп. Без шулай итеп үзебезгә, гаиләбезгә кайтарга тиешбез. Ягъни шуннан алып мәгълүматны үзебезне тәрбияләргә тиешбез. Шулай итеп без генә шулай гына итеп, диннән генә алып, без балабызны дөрес итеп тәрбия алабыз.